Я хорошо помню, как в октябре 2017 года собрали директоров Вахитовского и Приволжского района и зачитали дорожную карту о том, как мы должны в течение 2 месяцев уволить 3/4 учителей татарского языка. Бүгін татар тіліне, татар мектеплеріне, милли мектеплерге қаршы турдан-тура hüjum бар. Курултай собрал старейших общественных деятелей со всей России. Здесь и Алтайская республика, и Москва, и Казань, и Уфа, и Ижевск, и Ульяновск, и другие города. Даже есть представители украинской общественной организации. Штаб «Татар Москвы» присутствует здесь как зритель. Мы не выступаем, мы не принимаем какую-либо из сторон, потому что мы знаем, что сейчас идет довольно серьезный конфликт между ВТОЦ и определенными силами, которые почему-то обвиняют эту организацию в экстремизме. В принципе, с болью в сердце, конечно, мы слушали сегодня выступления крупнейших общественных деятелей на сцене. И Фаузия Байрамова выступала по аудиосвязи, и Фандас Сафиуллин, и Павел Шмаков. Приятно видеть, что, несмотря на то, что большинство участников Курултая – это люди старшего поколения, это ветераны татарского общественного движения, но есть и люди, которым 30, 40, 50 лет, есть и немного молодежи. Хотелось бы, чтобы молодежи было больше. Хотелось бы, чтобы молодежь принимала участие хотя бы вот в таких обсуждениях, перенимала опыт, изучала татарский язык и понимала, что если у нас не будет языка, культуры и духовных ценностей, национальностей, мы потеряемся, мы ассимилируемся окончательно, и получается, что наша идентичность, она просто вольется в идентичность других народов. Я надеюсь, что то, что сейчас происходит, закончится благоприятно для ВТОЦ, как для организации, потому что эта организация многие годы как раз посвятила тому, чтобы сохранить нашу нацию татарскую, сохранить язык, открыть татарские школы, привлечь общественность ко многим серьезным национальным вопросам. Я желаю им удачи в этом процессе, и я надеюсь, что мы еще встретимся с общественниками ВТОЦ, пообщаемся, поговорим и чем-то друг другу поможем. Işlerinde sıkan nasilimle bizden 3000 Türk yönelişi devletçilikle hem tuğan dil yakığı kansaklı. Yıl sayın 21. fevral tuğan Türk'üne, 21. Mart referandum günü, 13. April Tuğay'ın İslamı günü, 26. April Tuğay'ın tuğan günü, 18. May Deportasiya günü, 30. Avgust devlet suvereniteti декларация kabul edilen gün, 13. Октябрь Atatürk günü, 6. Октябрь, Noyabr Konstitusiya günü öteldi. Şular bu günlerde bağışlanan konferensiyalar hem türlü üstünler ötkerildi. Tatarstanda Tatar dilin devlet dili olarak okuduğunun dili karşı şulay yok Rusya hem Tatarstan arasında şartnamanı yok itira karşı güreş alıp varıldı. В 2017 году я до сих пор помню эту страшную сцену, когда нас 15 октября 2017 года собрали всех директоров Вахитовского и Приволжского районов и тогдашний начальник Городова, нынешний министр образования, 2 прокурора двух районов, юрист управления образования, подробно рисовать дорожную карту, как мы должны в течение 2 месяцев до 15 декабря уволить 3/4 учителей татарского языка. Уволить не летом, а уволить под Новый год. Это то, что не делается никогда в школах. Эта история имела долгое продолжение. Вот сейчас, например, в школах собирают письменные заявления на изучение родного языка. И опять же, что очень важно, в конце прошлого века, в конце 20 века были внесены изменения в Конституцию, и в частности, в паспортах исчезла графа «национальность». Было сочтено, что это неправильно требовать от человека, чтобы он указывал свою национальность.
Так вот, нынешние требования прокуратуры о письменных заявлениях о том, какой у тебя родной язык, противоречат Конституции России. Мне кажется, что очень важным, что нельзя бороться с народом. Нужно осуждать конкретные действия конкретных людей. Но когда идет борьба с родным языком, это страшно. Когда идет борьба с татарским народом, да и не только с татарским, с любыми инородцами, как сейчас говорят, это очень плохо. Мне всегда грустно, когда моя Россия, моя великая Россия, которую я люблю, уничтожает тех, кто меньше, и тех, кто слабее. Мне кажется, что это нельзя делать. И поэтому мой долг быть с теми, кому нужна помощь. Мне нужно воспитывать детей, татар и русских, так, чтобы не было каких-то нехороших шуток по поводу того, что ты еврей, ты чуваш, ты татарин. Я хорошо помню, что такие шутки, такие анекдоты бывают. И мне очень важно, что в нашей школе сохранен татарский язык для всех. То есть пусть его стало меньше, это можно обсуждать, сколько часов преподавать, как преподавать, это возможно обсуждать. Важно, что нельзя делить людей по языку, нельзя бороться с татарами, нельзя бороться с чувашами. Можно бороться с конкретными людьми, совершающими конкретные неправильные поступки в государстве. А когда идет борьба с народом, это ужасно. Я хочу сказать тем, кто хочет нас уничтожить как движение. Если хотите нас уничтожить, наше движение, уничтожьте причины, которые порождают нам вот такие требования ставить о равноправии, о наших школах, о наших языках. Бүгін татар тіліне, татар мектеплеріне, милли мектеплерге қаршы турдан-тура hüjum бар. Ол hüjum турдан-тура 2002 жылдан башланды десем түгелірек болар. 2007 жылда Россияда бір закон қабыл етіліп, Россияның мәгариф турында законынан милли компонент алып ташланды. Милли компонент ішінде ол милли компонент һәм мәктәп компоненты. Мәктәп үзе һәм республика шушы закон бойынша шушы компонентқа негізләп тулысынча укыта иде 11 класс татар телен, әдәбиятын, татар тарихын, милли тарихны һәм милли культураны һәм башка җирлекле мәсьәләләрне. Ул законнан чыгарып атылды. Хәзер ул законсыз, хәзер ул мәгариф министрының приказы белән билгеләнә, фугас дигән нәрсә белән раслана хөкүмәттән. Бүген булуы мөмкин 5 сәгать, иртәгә 5 минут, бер секундка бөтенләй булмауы бар. Татар тарихы, милләт тарихы, милли культураны өйрәнү ул бөтенләй төшеп калды. Бу закон милли мәктәпләргә карата үлем хокукы булды. Русча әйткәндә смертный приговор дип әйтергә була. Ул хөкем карарын тормышка ашыра торган тагын бер карар, ансы закон түгел, административ карар. Россия мәгариф министрының приказы буенча милли мәктәпләрдә, татар мәктәпләрендә чыгарыш экзаменын укыган телдә, ана телендә укыган, үзең укыган татар телендә ул имтиханны тапшыру тыелды, рус теленә күчерелде. Ул гына җитмәде. Рус телен өйрәнү нормасын милли мәктәпләргә рус ана теле дәрәҗәсенә күтәрделәр. Рус мәктәпләрендә рус балалары өчен ана теле формасына дәрәҗәсенә күтәрделәр милли мәктәпләрдә. Элегрәк заманда ул укытыла иде ана теле түгел дип. То есть не родной язык дип. Туган тел түгел итеп өйрәнелә иде. Менә мин үзем татар мәктәбендә 10 класс укып чыктым. Ул чакта 10 класс кына укытыла иде. 10 ел буе татар телен өйрәндем. Аның белән мин хәрби училищега бик җиңел кирдем. Белоруссия дәүләт университетының философия факультетын отличие белән тәмамладым. Татар теле миңа, то есть татар мәктәбендә укыган рус теле миңа җитәрлек булды. Татар мәктәпләрендә татар телен укыту, ул аның дәрәҗәсе Россияның телесе койсы югары уку йортында җитәрлек. Әмма шуңа карамастан кабатлап әйтәм, Россия министрының, мәгариф министрының приказы белән рус телен татар мәктәпләрендә рус ана теле дәрәҗәсенә күтәреп куйдылар. Татар теле факультатив дәрәҗәсенә добровольный дип бөтенләй төшереп калдырылды. Менә шушылар гына җитә иде, шуларның берсе генә җитә иде, татар мәгариф системасын бөтенләй бетерергә. Әмма улың белән генә туктамадылар. Аның өстенә 11 класс укырга хокукыбыз бар иде ана телендә. 2012 елга кадәр татар мәктәпләре әле исән калганда тырышып, талашып,
яшерен рәвештә булган исән калганда да, әле укыта алалар иде татар телендә 11 класс тулы урта мәктәп. Хәзер татар телендә, ана телендә белем алу хукукын 9 класска кадәр кыскарттылар. Мондый хәлнең, мондый хукукны кыскарту Россия тарихында булмагандыр. Ул гына да җитмәде. Милли мәктәпләр өчен укытучыларны әзерләүне туктаттылар. Милли мәктәпләрдә ана телендә, татар телендә укытучыларны әзерләү хәзер юк. Димәк, бүген эшли торган безнең укытучыларыбыз олыгаеп пенсияга китеп бару белән ул бөтенләй сүнәчәк дигән сүз һәм яңадан торгызу авыр булачак. 10-15 ел калды аңарга бөтенләй бетергә. Анысы да җитмәгән. Аның өстенә тагын нәрсә? Хакимият органнары тарафыннан яңа мәктәпләр ачканда, аларны милли мәктәп дип ачу хукукы бетте. Татар мәктәбе дип мәктәпне оештыра алмыйсың хәзер. Даими шундай статусы белән. Аның кайсы мәктәп буласын хәзер ата-аналар җыелышы хәл итә. Мәктәп директорының кушуы белән. Мәсәлән, Казанда ачылган иде татар кызлары гимназиясе. Туфан Миңлүн исемле безнең атаклы драматургыбыз, язучыбызның бик зур, бик көчле, бик гайрәтле инициативасы белән оештырылды. Хәзер рус теленә күчерелде. Укыту ничек? Татар мәктәбе дип аталган мәктәпкә 1-2 татар түгел ата-ана балаларын җитәкләп киләләр дә, без рус телендә укытуны да таләп итәбез. Безнең балалар татарча белми, русчага күчерәбез. Алар русчага күчәргә мәҗбүр булалар. Шулай итеп, безнең татар гимназиясе дип ачылган гимназиялар, мәктәпләребез әкренләп рус теленә күчеп бетте. Ул гына да җитмәде. 2017 елда прокуратурага йөкләделәр мәктәпләрдән татар телен куып чыгаруны. Прокурор рейдлары үтте. Bütün мәктәпләр буйлап, һәр мәктәп буйлап уку елының кызган чагында, октябрь-ноябрь айларында 2017 елны дәресләрне үзеп, алдан кисәтмичә балаларны укытучыларны елатып. Шун опричнина формасында татар телен куылдылар мәктәптән. 1200-дән артык укытучы куылды. Татар укытучысы. Татар мәктәпләреннән башта рус мәктәпләрендә татарча укыды.